Әссәләмә ғәләйкүм рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле тамашачылар, Хызыр ТВ телеканалында хәйерле сәгатьтә тапшыруын башлыйбыз. Сезнең белән мин, Резидә Сәләхова. Бүген тапшыруыбызның кунагы Рамазан мәчете имам-хатибы Солтан хәзрәт Мурадимов. Әссәләмә ғәләйкүм, хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Рәхмәт килгәнегез өчен. Шулай итеп әңгәмәбезне башлап җибәрик. Иң беренче сорау: имам булу фикере кайчан килде? Имам булу гомумән минем өчен күбрәк кичкенә вакытта гомумән мәчеткә йөрү, мәчеттә булу, мәчеттә мәчет белән гомереңне бәйләү бераз сәйрәк булып тоелады. Мәчеттә булган бөтен кешеләрнең инде теге нәрсә эшлиләр микән анда дип инде хәтта теге аң фикердә булуы да теге нәрсә эшлиләр микән, йоку дәрәҗәсендә утыралар микән дип фикерләр дә барлыкка килә иде. Әмма дә ләкин көннәрдән бер көндә Дәванинең йыллашларының берсендә безгә килгән иде карт бабай хәзрәт урынына килгән иде яш хәзрәт. Яш хәзрәт килде, матур итеп укыды. Әйе, һәм инде шунда килеп малайыгыз бар икән, әйе, балаларыгызны җибәрегез. Әйдәгез мәчеткә, мәчеттә балалар чабып йөриләр безнең, өйрәнәләр, дуаларга өйрәтербез дип әйттеләр. Мин инде яры-яры килербез дип. Сезгә ул вакытта ничә яш? Ул вакытта миңа 9 яш тирәсе булгандыр инде. Әйе. Мин гомумән мәҗлесләргә таянып уйлый идем. Мәчеттә кешеләр, әбиләр, бабайлар яртылаш йоклаган килеш яктылаш инде теге аң фикердә дип әйтик инде, һаман утыралар, әмин, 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 әмин дип әйтеп, инде кулларын күтәреп, шунда дуалар кылып утыралар. Намазлар турында, Аллаһы Тәаләнең барлыгы турында, һәм гомумән пәйгамбәрләр турында мин инде мәчеткә җири башлагач гына аңладым. Һәм гомумән мәчеткә килүе белән дә мин беренче бер атна дәверендә дип әйтик инде мәчеттә шоуып җирилер икәнлеген уйлыйдырым. Без бер шундыйрак бер ике бүлмә иде. Мәчетнең идән астында дип әйтик инде, ул цокольный этаж. Әйе, яртылаш җир өстендә яртылаш теге астында дип әйтик инде, шунда теге мәчетнең фундаментын шунда класслар ясап, без шоуып җирилерек. Көннәрдән бер көнне бөтенесе кинәт кенә китаплар тотып, китаплар ачып, укыган рәвешенә керделәр, укыган кебек кылына башладылар. Мин белмим бит, мин шаып җирим. Шаып җирим, хәзрәт төште, шул яш хәзрәт. Ниш дисен дигет? Мин шаып җирим. Нишләп шаып җирисең? Ә бөтенсе шаып җири. Әйе. Кошыш уйныйбыз, анда футбол уйныйбыз мәчет эчендә, шаугыр киләбез. Мәчет ул Аллаһ Тәала йорты, монда укырга да кирәк дип, шунда миңа җайлы итеп, аңлаешлы хәлдә аңлатып, һәм гомумән безгә шунда дженнәт, җәһәннәм турында, Аллаһ Тәала турында, пәйгамбәрләр турында матур итеп сөйләгәч, без инде әкрен-әкрен шунда дингә карата мәхәббәтне арттырдык дип әйтик. Аллаһ Тәала белән таныштык дип әйтикме инде, таныша башладык дип әйтикме инде, дөресрәк булыр. Һәм гомумән шунда беренче фикер барлыкка килде. Әйе, үземнең тормышымны дин белән бәйләргә дип. Әйе, ул фикеремне әтиенемә әйттем. Бик каты каршы килмәгәннәр, әни бигрәк тә әйтте, улым, бәлки, әйдә башка институтка кертербез, бәлки, экономист булырсың, юрист булырсын, әйе, хәленнән килә. Инде юрист, экономист буласын килмәсә, иң кимендә әйдә аш пешерүче булырсын, аш калмасын ала берсә дип, әйе, шунда урнаштырабыз. Юк, мин үземнекендә тордым, әйе, мәдрәсәгә барам, мәдрәсәдә укыйм. Инде дин белән гомеремне бәйләргә ниятлим, телим дип әйткәч, инде алар ярый, бәлки, узыр әле, вакытлыша гына дип инде шундыйрак фикердә булдылар. Әмма дә ләкин менә Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәала насыйп итте, теләкләремне Аллаһ Тәала кабул итте. Бүгенге көндә шулай ук инде яшь балаларны укытып, өйрәтеп,
шулай калар белән кайвахыт шаып җирип, кайвахыт укып, кайвахыт дженнет, җәһәннәм турында, пигамбәрләр, фәрештәләр, китаплар турында сөйләшеп, аралашып, инде шунда аларның да күңелләренә мәхәббәт, саф, чиста, дини яктан рухи байлык белән бәйле булган мәхәббәтне уятырга Аллаһ Таала инде насип әйләде. Аллаһа шөкер. Менә сез әйттегез, мин шаып җирдем, шул вакытта безнең хәзрәт керде дисез. Бу Аллаһ йорты монда әле укырга да кирәк диде. Ягъни ул сезне уеннан туктатмады, тыймады. Укырга да кирәк диде. Менә балаларны, димәк, тыярга кирәкме уеннан? Ниндидер тыюлардан башларга кирәкме? Уен аша, хәтта гомумән уен аша дингә һәм гомумән гыйлемгә өйрәтү балаларны ул күпкә файдалырак, хәерлерәк. Мәсәлән, мәчетне җыештырырга кирәк бит. Без шаып җырыйбыз, шаугыр өстенескә китерәбез. Хәзрәт хикмәте белән, әйе, егетләр, кызлар, карале, менә монда шүпләр бар, әйе, менә карале, менә бу шүп генә түгел, мәчеттә ул хур кызлары, хур егетләре, менә аларны аласың, мәчеттән алып чыгасың, чистартасың, һәм алар дженнәт әһелләре синең өчен дуа кылып торалар. Кайчан бу дженнәткә килер микән, кайчан аны күрермә микән дип, безне шулай кызыксындырып, без шаап җирдек, юк, минем хур кызы, минем хур егете. Нәрсә турында барган икәнлегендә, нинди хур ул кыз, нәрсә өчен кирәк ул дип аңламый идек. Ашыга-ашыга, узыша-узыша без шушы инде мәчеттә булган шүпләрне җыядырык. Әйе, ансы гына түгел, без инде шунда теге бабайлар калдырган мәчеттә түбәтәйләр белән футбол да уйныйдырык. Аннарысын түбәтәйләр әлбәттә инде футбол уйнагач әлбәттә аяк белән тибеп түгел. Безнең аерым чемпионат иде балаларның. Әйе, шунда күңелле итеп шаып җирәйдерек. Хәтта мәчеттә калып кишләр дә кала идек. Кишләр буе да шунда теге кем нәрсә алып килә ала, бер конфет, печеньелар, конфетлар, анда бер кило, анда кемдер тузлаган кыяры бар, әнисе шунда тегеп җибәрә, кемдер ипиен алып килә, шунда җыелышып, нәрсә бар, шуны ашап, эчеп, инде шунда бергәләшеп, инде дуслашып, аралашып, бүгенге көндә, әйе, шушы егетләр, кызлар арасында 40 бала чабып җирәйдер, мәчет эшендә, тышында дип әйтик, бүгенге көндә кемдер судья, кемдер хирург, кемдер хәзрәт булып китте, кемдер анда мәсәлән бик зур бизнесмен булып китте. Һәм инде бөтенесе Аллаһка шөкер бүгенге көндә тофикле, бәхетле һәм дин белән әзме күпме танышып, иң соңында хәзрәт булмаса да бүгенге көндә алар җәмгыятебезгә, ватаныбызга файдалы шәхесләрдән булдылар, Аллаһка шөкер. Һәм инде алар арасында бәлки бөтенесе 5 вакыт намаз укымаса да, бүгенге көндә аларның иң зур зур өлешләре бар. Ул Аллаһ Тәгаләгә чиста, саф мәхәббәт, иман бар. Һәм инде яхшыны һәм начарлыкны алар аера беләләр. Әйе, алар мәсәлән намаз укымаса да, ул дуаларын белә һәм инде шуларга ымтыла. Ымтыла һәм күңелендә шушы иман ырлыгы алла берсә вакыт җиткәч шәшәк атачак. Алла берсә, алла берсә. Имам эше, имам вазифалары сез уйлаганча булып чыктымы, әллә күпкә катлаулыракмы? Катлаулырак дип әйтик инде, гомумән имам вазифасы бик беренче елларда бик авыр иде. Чөнки бер нәрсә дә юк. Яшәргә урының юк. Шунда мәчеттә инде булган киемен белән капланып, шунда идәндә ятып йоклый идән. Бер нәрсә дә юк иде. Ашарга алырлык ризык да юк иде. Теге акча да юк иде. Әти әнидән сорарга ояла идем. Чөнки үстем, мәдрәсә бетердем. Алар әйтәләр иде: «Улым, син укыйсың мәдрәсәдә, кем буласың син аннан?» Укытучы әнә укыта ала, мәктәптә балаларга белем биреп, әйе, үзенә кәсеп таба ала. Ә син кем буласың син? Кайвакыт куркута иде, әмма дә ләкин курку халәтен күрсәтмәскә тырыша идем һәм әйтәдерим: «Иң мөһиме яхшы кеше булам, Алла бирсә», дип әйтә идем. Хәзер мәдрәсә бетердем, мәдрәсәне бетердем, өйгә кайттым,
берсенә дә бер кайда кирәкме икән, әйе, нишләргә микән, нәсә булган микән, я Раббым хәйлесен насип әйлә дип инде шулай уйлаган вакытта, әйе, бер айдан соң шылтыратып әйттеләр, әйе, менә фәлән хәзрәт инфаркт булды, намазны укыта алмый, әйе, килеп булыша алмассың микән? Әйе, шунда вазифа, имам вазифасын үтәргә мәчеттә Казанда. Ярый, Аллаһ Тәгаләгә шулай хәйерлерәк мәгълүм ки, әйе, шунда барырга минем вазифадыр инде дип, инде килдем, әмма дә ләкин әйе, мәчеттә вазифаны алып барып, хезмәт хакы юк. Әйе, нишек син үзеңнең кәсебеңне табасың, нишек була икәнлеген, анда синең зарплата юк, получка юк, нишләргә микән дип инде, шунда тәвәккәл кылып, Аллаһка шөкер булган гыйлемнәребез булды, гарәп телен өйрәттек, репетиторство, киш белән инде шунда чыгып, берәсенә ярдәм итеп чыгасың, глушик булып эшлисең, шундый вакыйалар да булды, һәм инде кайвакыт бик авыр булган вакытта, рухи устазыма, мине өйрәткән хәзрәт янына килеп, бераз зарлана дирим. Ул әкем әйтте сиңа җиңел була дип. Әйе, гыйлемне алдың. Әйдә, гыйлемнәрне башкаларга аңла, тарат, җиткез. Һәм инде башкаларга да шушы чиста, саф дингә карата рухи якка үсешкә этәрә торган гыйлемнәрне тарат. Ихласлы булсаң, Аллаһ Таала бирәчәк алар белсә. Һәм шуннан да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән анарысын машина алып, кай вакыт көндез барасың мәҗлескә, әйе, Коръән укышын дуа кыласың, кич белән чыгасың таксига, Аллаһ шакырала таксисын, монда хәзрәт килә шулай таксида. Хәзрәт, сез мисез бу? Нишлисез монда? Әйе, мин нишлек тормышын алып барырга кирәк бит. Әйе, хәзрәт кеше ул намаз укытуда гына түгел, гыйлем бирүдә генә түгел, ул завхозда, ул ул укытучы да, ул имам да, ул әле бөтен яктан, хәтта слесарь да, электрик да, бер нәрсә килеп чыкса, бөтен әйберләрне белергә тиеш булган һәм бөтен эшләрне үз кулы белән эшли алган шәхес булырга тиеш. Ул вакытта гына аның алга барачак. Әйе, хезмәте дип әйтик. Әйе. Гаиләсен тәэмин итүче иратта. Ансы да бар, әйе. Менә хәзрәтләрнең хатыннарына Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен инде, конечно. Бик авыр, чөнки хәзрәтләр алар ул үзенә генә ул хатынныкы да түгел, үзенә дә нишектер теге бирелмәгән дип әйтик инде. Ул халыкныкы, менә сәгать 2-дә, 1-дә шылтыраталар, хәзрәт әнием үлде, хәзрәт менә шундый кайгы булды, яки инде хәзрәт сорауым бар дип инде сәгать 3-дә шылтыраталар. Алар уйламыйлар, хәзрәт анда йоклый, анда хәзрәтнең балалары бар, бәлки гаиләсе бар. Әйе, хәзрәт ул менә һәр секунд саен бөтен мәхәлләнеке икәнлеген күбесе шулай кабул итә. Ничек инде хәзрәт авыртып киттеме? Хәзрәтләр авырта алырмы әллә? Юк, булмас, бер заман шулай авыртып киттем, килә алмыйм, бабайларны җибәрәм мәҗлескә дип әйткәч, хәзрәт, ничек инде шулай? Без сине чакырдык, син кил, мин әйтәм, мин температура белән ятам. Менә кил, уздыр, аннарасын теге авыруны дәвам итәсең. Ят да йокла, инде шунда жал ит, аннарасын авыртуны дәвам итәрсең дип әйтүчеләр дә булды. Әмма дә ләкин аннарасын аңладылар. Менә хәзер дә шулай кеше, әлбәттә. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә алдында да үзе өчен, гаилә өчен һәм инде мәхәллә өчен, якыннары өчен җаваплы булган шәхес. Димәк, халык имамны ашыгыш ярдәм кебек күрә, хәтта күпмедер дәрәҗәдә. Әйе, мисал өчен әйтим, бер сәйте хәзрәт менә әти үлем хәлендә килә алмасын микән, яси ул куя алмасын микән, сәгать 1-дә. Ярый, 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 нишек әйтәсез шулай. Чыктым, тәһарәтләндем, ниттем, чыктым. Төне буе әтисе белән сөйләшеп чыктык, мәзәкләшеп чыктык. Әйтәм, бу үлем хәлендә икәнлеген әйтмәс идем, әйе. Әйе, 4-нче нишек 4-нче стадия рак авыртуы бик каты, әй, урын өстендә ята, мин әле булыштым тышка чыгарга нитәргә, ашамый инде бер атна буе. Әмма дәрек әтиләре үзе шундый мәзәкшән иде, шундый ашык күңелле. Икенче көн хәзрәт точно үлә инде. Менә кил инде, үзебез генә нәрсә эшләргә белмибез. Килдем, укыдым дуганы, хә, тагын төне буе сөйләшеп чыктык. Ике төн йокламаган бит инде, өченче төнне шылтыратмадылар, оялдылар.
һәм мине иртәнге вакытларда җанын биреп, инде сәгать 7-дә җан биргәч, хәзрәт инде тиеп сүлде, килә алмасын микән дип, инде я килеп, җуып, затып, инде ахирәт юлына азатып калдылык. Әйе, хәзрәтнең вазифасы шул. Һәрбер хатын кабул итмәс, һәрбер бала аңламас, һәрбер кеше ул вазифаны диге нинди зур вазифа икәнлеген аңламаздыр бәлки. Әмма ләкин аның савабы да шул югары Аллаһ Тәгалә алдында бик зур саваплы һәм җаваплы гамәл икәнлеген аңларга кирәк. Үз вазифаңны мин аны эш дип әйтә алмыйм. Ул вазифа. Яратып эшләсәң, син күңелең белән, тәнең белән, уй-фикерең белән шунда булсаң, шуның белән яшәсәң, ул вакытта була ул. Әгәр дә син аны теге матди күренеш белән карасаң, кандайлар да бар кай вакытта очратасың. Әйе, бәлки башка мәнфәгать нияте белән, дөрес ният белән булмаса да, әйе, мәсәлән, аларның хәйере килеп чыкмый. Халык сизә аны, халык, якыннарын, гаиләң, мәхәлләң, бөтенесен күрә аны. Әйе. Хәзрәт, сез бит әле бик яшь кеше. Энем син әле бик яшь диючеләр, тәнкыйтьләүчеләр булмадымы баштарак? Төрле хәлләр булды, әйттем бит инде. Хәзрәт, ничек әйтик, менә бер мен хөнәргә дә ия булырга тиеш дип әйтер идем. Әйе, кай вакыт күрәсең, анда шунда шүпләр ята, ковер өстендә. Алдын пылесос бер көнне. Әйе, ул беренче елларда вазифа үтәгәндә, әйе, шунда пылесос белән шушы коверны чист тартып җиргән вакытта бер апан килә. Әйе, энем киләлем дә. Хәзрәтне шакырып кил әле. Менә анда хәзрәт мине китерергә тиеш, ул мине белә. Әйе, менә шакырып кил әле дип. Мин инде футболкада гына шунда инде теге шунда шалбар, гади теге трико шалбары белән генә җир идерим, җыештырган вакытта. Ярый-ярый апа дип, инде безнең ике баскыч бар мәчеткә, икесе дә икенче катка алып бара. Ул аста көтеп калды, мин бер ягындан мендем, шалбарларымны алыштырдым, күлмәгемне кидем, шапанын чалма кидем, төштем. Ой, хәзрәт, әссәләмү ғәләйкүм, менә зиратка барасы бар, әйдәгез, менә тиге фәлән-фәлән тиге мәҗлестә сөйләшкән идек бит, әйдәгез әле менә сезне алып барам дип, инде мине машинага утыртып, зиратка алып киттеләр. Хәзер юлда барабыз, ул бер юлга карый, бер миңа карый, бер юлга карый, бер миңа карый. Ул теге егет, сез идегезме хәзрәт дип, инде әйе, мен идем, ой, гафу итегез дип әйтеп әйтүчеләр дә булды. Кай вакыт беренче елларда, мәсәлән, халык айрым андыйлар да бар иде, мәсәлән, әйтәләр иде, миңа олырак хәзрәт кирәк дип, әйе, бабай берәр, теге укучы бабайны эзләп киләләр иде. Һәм мине кай вакыт теге башка барасы кеше булмагач, җибәрәләр иде мәҗлескә бабайлар. Сезне бу кәрәтмәйдеме? Юк, киресенчә, мин теге елмаеп каршыладыр иманы бөтенесен. Минемчә ул теге айрым бер практика дип әйтик. Әйе, кай вакыт ишекне ачкач, карыйлар, яшьрәк егет, сакалы, ние юк, әйе, түбәтәйдә басып тора. Бабай кая дип, як-якка карый башлар. Бабай булмагач, инде кер дип, инде бераз теге күңелсезрәк кабул итәләр иде. Әйе, яшь кеше кая нәрсә белсен, инде бөтенесен укып биргәч, аңлатып биргәч, дуга кылгач, аннары син икенче мәртәбән шылтыратканда, яшь хәзрәтне җибәреп булмас микән дип әйтүче кешеләр шактый булды. Бүгенге көндә аерым күп кешеләр, мәсәлән, әйе, менә хәзрәт, сезнең үзем бара алмагач, сезнең кебек яшьрәк кешене җибәрсәң, әлегә сәйбәтрәк булыр дип әйтүчеләр шактый бар. Сезнең өчен иң зур бүләк нәрсә була? Иң зур бүләк ул шушы дин юлы белән Аллаһ Тәгаләгә гыйшкә мәхәббәт юлын аңлау дип, аның белән танышу дип әйтер идем. Әйе, дуада булу дип әйтер идем. Беренче вагазларны искә төшергәндә сез бик каты борчылдым, каушадым дип әйтик була. Кай вакыт элеккечә шук тик тормас малай булып китү теләге булгалыймы? Юктыр.
Олай ук бик булганы булмагандыр, әйе, күбрәк үземне балалар белән уйнаганда була, әйе, әлбәттә, әйе. Дүрт аяклап чабып, нитеп шунда машиналар белән уйнап, урамда чабыш иштереп үз балалар белән буладыр инде. Әмма дә ләкин гомумән алай мәчеттә чабып эшли башласан, кешеләр аңламас дип, теге бәлки башкача фикер йөртәбез. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген студиябездә кунакта Рамазан мәчете имам-хатибы Султан хәзрәт Мурадимов. Хәзрәт, гомумән имамнар, хәзрәтләр алар консерватор булырга тиешләрме? 50-50 дип әйтер идем, әйе, 50-50. Чөнки кайбер мәсьәләләрдә алар әйе, булган низамны, булган тәҗрибәне алар инде аны кулланырга тиешләр. Кайбер мәсьәләләрдә җәдиди, ягъни яңа фикерләр, яңа үсешләр, яңа ысулларны куллансалар хәерлерәк дип әйтер идем. Шул менә яңа ысулларга бүгенге көндәге социаль челтәрләрне китерергә мөмкинме? Сез кулланасызмы үзегез шул кораллар белән? Әйе, Instagram бүгенге көндә хәтта мәҗлесләрен яртысы дип әйтсәк дә буладыр. Әйе, контакт, Instagram, WhatsApp аша мәҗлесләргә чакыралар, исем кушуларга, никахларга. Шуннан язалар, хәтта кайвакыт һәр көнне шуңа күрә шунда кереп, хатлар, смслар килмәгән микән дип, инде шуны шуның өчен дә карарга туры килә. Әйе, бик күп кеше, әйе, хәтта мәсәлән, ел дәверендә күренмәсәк дә, күрешмәсәк дә, алар синең турында нәсә булган тормышыңда, нәсә эшләгән, нәсә булган икәнлеген, син алар турында да бөтенесен, бөтен хәбәрләрне белеп торучы буласың, Аллаһка шөкер, шушы социаль челтәрләр безгә ул яктан ярдәм итә һәм гомумән шунда кешеләрне вәгазләп дә була. Күпме аудитория, яки күпме кешеләр Аллаһка шөкер укыйлар, сораулар язалар, ул син җибәргән сорауларга аннарсын шылдыратып да җавап бирүчеләр дә бар. Ул яктан кешеләргә дин ысулларын өйрәтү бик уникаль мөмкинчелек дип әйтер идем. Ә менә үзегез әйтәсез инде ел буе күрешмәгән танышларның яңалыкларын белеп торам дип. Бу яхшымы, начармы? Бәлки менә шушы Instagram булмаса, шушы социаль челтәрләр булмаса, бәлки без элеккечә ешарак күрешкән, очрашкан булыр идек, хәл-әхвал сорашып сөйләшкән булыр идек. Анда беләсезме, ул кашык кебек, менә кашык белән ашап да була. Кешенең маңгаена да шулдагы сыптырып була. Әйе, монда ничек кулланасың? Әгәр дә син аның белән күп кулланып, күп вакыт китә, балаларыңа, хатыныңа, вазифаларыңа, намазыңа, китап укуыңа ул кымашаулап торса, син күбрәк шул телефонда ябышып, шунда лайклар куеп утырсаң, яки инде шунда гына укып, бушка уздырсаң вакытыңда, ул вакытта начарга дип әйтер идем. Әйе, ул хәтта авыртуда дип саналды. Бүгенге көндә күп кешеләрнең стресс барлыкка килә, әгәр дә телефонсыз чыкса, мәсәлән, яки телефоны ватылса, мәсәлән. Әмма дә ләкин шул ук вакытта аның яхшы ягы да бар. Кешенең күңелләренә син юл таба аласың. Монда бөтенесе үз урында булырга тиеш. Әйе, син әгәр дә теге минем фикерем инде көненә, мәсәлән, билгеле бер вакытны шунларга билгеләп куйра, ярты сәгать, мәсәлән, ярты сәгать син утыра аласың шунда, әйе, шунда карый аласың, шунда укый аласың. Калганнарына син, мәсәлән, укуга, гаиләгә, балаларыңа, гаиләңә, мәхәлләңә, вазифаңа һәм үзеңнең гыйлемеңне югарырак дәрәҗәгә күтәрүгә билгеләп куйсаң хәерлерәк. Демек, шама белән, һәр нәрсә шама белән. Үз шамасы бар. Муллалар турында стереотиплар бик күп, шулай бит. Сез менә кайсылары белән очрашкалыйсыз тормышта? Әлбәттә, менә мулла бабай дип инде шул ук бер үк сүздә бөтенесе. Әйдәгез, менә хәзер бабайдан укытыйк, бабай түгел, кафу итегез, хәзер иптәш мулла булсын, әйдәгез. Менә андыйлар да бар, теге
Тие совет чорында калган кишилер, мәсәлән, комрайт, товарищ дип инде, товарищ ничек урысча була инде, ничек татарча була инде? Иптәш була. Иптәш мулла, менә сезгә сорау бирергә буламы икән дип, андыйлар да бар. Олы-олы апаннар совет чорында дәрәҗәдә булган кишилер инде шундырак сүзләр белән эндәшәләр. Анарысын мулла инде тозарак булырга тиеш, мәсәлән, яхшы итеп, лашлы итеп. Әйе, мәҗлестән мәҗлескә җигәсез бит инде. Ничек инде сез хәзер шундый тиге фигураны саклый аласыз микән? Кайвакыт әйтәсең, мин менә бүгенге көнгә җитә, менә бүгенге көндә мин инде итне ашамыйм башка, мәсәлән, яки инде менә бәрәңгене ашамыйм, миңа җитә, менә нормада тулган бүген, мәсәлән, әйтәсең, ничек инде шулай, хәзер алай булмый, менә муллалар алар, менә инде 10 мәҗлес булса ун мәҗлесне дә инде яхшы итеп, сыптырып, лашлыш итеп ашарга тиешләр бит инде дип, андырак да стереотип бар. Анарсын инде бар шундый тәнкыйт итә торган стереотиплар, әйе, муллалар алар тегендей, мондый дип, ансы да бардыр, төрлесе бар. Әйе, шын күңелдән ышанган, шын күңелдән хезмәт иткәннәр дә бар. Кай вакыт җиңелешә генә караган кешеләр дә бардыр. Ихлассызлык белән бәйле булган шәхесләр бардыр. Монда инде һәрбер шәхеснең үзеннең һәрбер гамәленә инде сәбәбе булырга тиеш дип инде әйтик. Хәзрәт, мин дә сорыйм әле, ничек булай үзегезне формада тотасыз? Бәлки спорт белән шөгыльләнәсездер? Монда теге мәҗлескә хәтле шабу да үзенә бер спорт булса, кай вакыт бер ара бик яратадыр им йөзергә, әмма дә ләкин инде менә бер еллап инде йөзгәнем юк. Кай вакыт бик каты арасын, теге вакыт бушагач хәл юк. Хәл булганда инде күп очракта теге туктале файдалырак эшне эшлим әле дип, дөньяны алып барырга, гаиләм белән булырга, балалар белән булырга дип инде күбрәк тырышасың файдалы якка үзеңнең вакытыңны, мөмкинчелегеңне, кешеңне сарыф итәргә. Эшегездә җавап бирә алмаслык сораулар белән еш очрашырга туры киләме? Бар сораулар, аларга хәтта җаваплар юк дәрәҗәдә дип әйтерлек дә буладыр инде. Монда соравына карата, кай вакыт кеше килә сорау белән, ул җавабын көтми, аларга җавабы кирәкми. Кай вакыт бик дөрес сорау бирмиләр, мәсәлән. Мин ул вакытта бер мәзәк кебек җавабымны кайтарам. Егетләр, мин бу авылныкы түгел, белмим дип әйтергә тырышам. Инде аңламасалар инде теге тырышам. Мин оялмыйм белмим дип әйтергә. Чөнки теге белмимнең башы авыртмый дип халыгыбыз әйтә. Әйе, кай вакыт килә кеше юк бар сорау белән мин белмим дип әйтәләр. Әйтәм аларга. Ничек инде хәзер шундый авыр сорауларга җавабыңны табасын, шундыйрак сорауга җавабыңны тапмыйсың, нишләп шулай микән дип әйтүчеләр дә бар. Ул кешеләргә инде мин белмим генә түгел, хәтта гомумән андый сорау белән үзеңне башыңны катырырга да теләмим дип әйткәч, инде ярый булды, хәзрәт аңлашылды. Алар үпкәләп китмиләрме соң, хәзрәт безнең сорауны, сорауга җавап бирүне кирәк тапмады дип? Әле аларның сорау, әле алар үзләре сорауның ахмак сорау икәнен аңлап китәләр. Хәзрәт бит ул психолог кебек. Күп очракта андый теге кирәкмәгән юк бар сораулар белән интегеп җиргән кешеләр, алар үзләре күңелләрендә каядыр шушы сорауга җаваплары бар. Монда бит инде нәк аның үзенә килешә торган җавап табырга кирәк. Мәсәлән, күп очракта без мәсәлән, эшкәрә торган дуалар укыйбыз. Мәсәлән, кичә генә бер шәхес әйтте, менә хәзер бөтен авырлыклар бар, менә шулай тигеләй, менә шулай тормышта, нишләп Аллаһ Таала шулай бирә микән дип, инде шушы сорау белән. Әлбәттә, ул сорауга җавап биреп була. Әмма дә ләкин аңарга карата мин турыдан туры җавап бирмәдем, аңарга әйттем, сәбәпләре нәрсәдә микән? Әйдәгез уйлап карыйк, моның рәхәтле нәрсә булган микән? Сөйләшә-сөйләшә, бер сәгать вакыт китте. Иң соңында кеше аңлап, нәрсә эшләргә кирәк икәнлеген, әйе, гонаһлардан туктарга кирәк икәнлеген, әйе, гаиләңә күбрәк игътибар бирергә кирәк икәнлеген, һәм инде җитди, намуслы килеш, торыш, килеш эшләсән, хезмәт итсән, ул вакытта бөтенесе булачак икәнлеген үз-үзенә үзе җавап табып, шат килеш, сөенгән килеш кайтты.
ия. Хәм гаиләсе тиге хәзрәт йөзе дә үзгәргән, безнең белән дә утыра, шундый сөенечле хәлдә китәм дип торган, гаиләне ташлыйм дип торган кеше бүгенге көндә Аллаһка шөкер янәдән гаиләгә кайтты. Әле безне шул хәтле ярата икәнлеген аңлады һәм гомумән тиге сорауга җавапны табырга авыр түгел, әмма ләкин ул җавап кешегә килешә торган. Мәсәлән, бу күлмәк матур булса да, бөтенесенә килешми. Кайберләренә ул зуррак булып тыйылар, кемгәдер ул кешерәгрәк булып тыйылар, ә кемгәдер бөтенләй төсенә туры килми. Менә шулай җавабы да һәрбер сорауга туры килми, аның аерым һәрбер кешегә индивидуально, шәхескә карата җавапны табырга кирәк. Шуңа күрә хәзрәт кеше даими рәвештә өйрәнергә тиеш. Пиян беребез әйтә, Пиямбер Бесалий Сарату Васанам айта, «Әл-хикмету даллатул муслим, әнне вәджедіха, фәхуа хаккун наси биха», ау кәмә кәлі. Пиямбер Бесалий айта, «Хикмет ул мусульман иманлы кешенің даими рәвіштә әзләнудә болған мақсатларының бірсі болырға тиеш». Мәсәлән, син әзлисін, әйе, инжилдә табасынмы, Кір'әндә табасынмы, психологиядә табасынмы, анда, мәсәлән, әйе, анда коммунизм китапларында табасынмы, атеизм китапларында табасынмы, анда Бхагават Гитаны ашасынмы син, кая гына эзләсәң дә, кая гына тапсаң да, син шушы хикмәтне куллан дип пиямбәребез киңәш бирә, син ди анарга хаклы шушы киңәш белән, шушы мисал белән кулланып, үзеңә дә бәхетле булырга һәм башкаларга да шушы тәҗрибә белән кулланып, шушы бәхетне, сәгадәтне, шатлык, сөенечне җиткезергә син, әйе, хаклыдыр ки, дигән беребез җавап кайтара. Димәк, без белем истәүдән туктамаска тиешбез, белемебезне арттырудан һәр вакыт камиллеккә омтыларга тиешбез. Кай вакыт китап хәнәгә керәм, теге китаплар алам, әйе, үземә бүлмәгә калдырам, киләләр мәсәлән, әйе, һәм кешеләр киләләр, аралашабыз, нитәбез берсе карый, хәзер син Библия тора, монда Коръән тора, ди, монда Бхагават Гита тора, ди, әйе, монда шул ук вакытта бөтенләй атеистик китаплары да тора, шул ук бизнес турында да, анда мәсәлән, рухи үсеш турында һәм шигырьләр дә тора. Ничек инде бөтенесен алай булмый бит инде, менә бу шәхес, бу автор бөтенләй теге лайыксыз, ул анда шундый җинаятьче, ул шундый шулый зур гынахлар эшләгән, зина кылып җире икән, мин аның нәрсә эшләгәне миңа барыбер. Миңа иң мөһиме аның фикере һәм аның тәҗрибәсе, ул матур иттереп кайбер мәсьәләләрдә дөрес җаваплар бирә, мәсәлән. Һәм ул менә психология ягындан, мәсәлән, шул ук Зигмунд Фрейд китапларын мин дә күрәм, ничек инде хәзрәт алай булмый, инде Коръән, хәдис генә укы дип әйтүчеләр дә бар, андыйлар да бар. Кайвакыт аңлатып да карыйсың, әмма ләкин аңлаган кешеләр сирәгрәк була. Әмма дә ләкин шул ук вакытта, әйе, аңлый торган кеше булса, ул вакытта чыннан да ул күп очракта рухи яктан да байрак кеше була. Димәк, имам ул имамның дини өлкәдә генә түгел, аның гомумән белемнәре күп булырга тиеш. Әйе. Иң кимендә менә бер таныш көненә ди хәзрәт, тырышам ди, 20 яки 50 бит китаптан укырга. Кайлыгыт арып кайтасын, ашасын, укыйсын, һәм гомумән гыйлемеңне истәп торганда, ул вакытта син рухи яктан да, дөнья ягындан да, ахирәт ягындан да олырак дәрәҗәгә ирешә аласың. Ансы да бар. Рәхмәт, хәзрәт. Берничә мизгелдән дәвам итәрбез. Даими сәхифәбездә бүген азан турында сөйләнәләр. Азан ул мусульманнарны намазга чакыру. Җир шарында азан бер туктаусыз ишетелеп тора. Азанны һәр мәҗбүри намаз алдыннан, ягъни тәүлегенә 5 тапкыр яңгыраталар.
беренче тапкыр азанны пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вассаламның замандарында яңгыратканнар. Мөселманнарга халыкны билгеләнгән бер вакытта намазга җыярга кирәк була. Иманлы кешеләрне мәчеткә чакыруның башка ысулы ул чакта әле булмый. Бүгенге көндә безгә билгеле азан формасын Мөхәммәднең сахабәләре төштә күрә. Аларның берничәсенә бер үк төш керә. Бу төшне дөрес дип табалар. Һәм шул вакыттан бирле мөселманнарны намазга чакыру өчен азан әйтә башлыйлар. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген студиябездә кунакта Рамазан мәчете имам-хатибы Солтан хәзрәт Мурадимов. Солтан хәзрәт, сез үзегезнең ни дәрәҗәдә бәхетле икәнегезне аңлар өчен картлар, мохтаҗлар йортына барып карагыз дигән сүзегез бар сезнең. Социаль челтәрегездә дә сез шушы сүзне язган идегез. Менә шушы фразага сезнең язучылар, язылучыларыгыз, сезнең подписчикларыгыз дип әйтәм инде. Ничек реакция белдерделәр? Рәхмәт әйтүчеләр булдымы? Менә сезнең шул сүздән соң мин мохтаҗлар йортына барып ярдәм иттем дип әйтүчеләр булдымы? Әйе, шәкертләр арасында гомумән мин аралаша торган яшьләр арасында дип әйтик инде, дуслар дип әйтик дә инде. Без алар белән сөйләшеп, аралашып шундырак фикергә килдек. Әйе, бүгенге көндә безнең мәчетебездә проект бара. Әйе, без тырышабыз һәр көнне диярлек ризыкны пешереп, мохтаҗларга ризыксыз яки авыр хәлгә эләккән мохтаҗларга ризык таратырга. Беренчедән шул проектны башладык. Һәм инде шулай ук, мәсәлән, картлар йортына, балалар йортына гына түгел, гомумән ихласлы дугада булган кешеләрнең нинди икәнлеген белергә теләсәгез, мин аны бүгенге көндә дә вәгазьләрдә дә әйтәм. Әйе, больницага барабыз, мәсәлән, йөрәккә операция ясар алдыннан, мәсәлән, үзем дә больницада яткан вакытта, шунда анда намаз бүлмәсе РКБ-дә бар, шунда намаз укыган вакытта карасам, иң беренче рәттә сафта инде җылый-җылый, үкси-үкси сәждәдә дугада булган кешеләр, алар нәкъ теге операция алдыннан, берәр авырлык алдыннан, яки инде аларга әйттеләр, менә иртәгә операция ясыйбыз, 50-50. Я исән каласын, я үлеп китәсен. Яки инде әйтәләр, менә синең фәлән авырту, сиңа калды, мәсәлән, бер атна, бер ай. Һәм кешенең гомумән менә теге буш теләкләр юкка чыга. Алар әйе, йорт төзергә, анда дачаларга, машина алыштырырга, анарга барыбыр, ремонты да анарга барыбыр, диваны да әллә нинди кирәкми. Аның иң мөһиме бүгенге көндә ул аңлый, аның ахирәт дөньясына гамәлләре әзер микән? Мәсәлән, авылга кайтканда да без бит инде берәр сумкага тутырабыз, әйе, тукта әле эссе булса, җиңелрәк кием алыйм әле, мунча булса, сөлгесен алыйм әле, әйе, анда теш чистартырга, әйберләр, сабыннар кирәк, тигесе мунсы кирәк дип инде әзерләнеп баргач, кеше инде теге авылда да үз өендә кебек рәхәт булып, теге җәйелеп, теге үзеңне рәхәт сизә ала. Әмма дә ләкин, әгәр дә кинәт кенә китеп барса, тегесе юк, мунсы юк, үзеңне нинди генә уңайлы урын булса да, ул анарга җайсызрак, уңайсызрак халәттә булачак дип әйтер идем. Менә шуңа күрә олылар белән, авырткан кешеләр белән, мохтаҗлар белән, авыр хәлгә эләккән кешеләр белән аралашканда, теге кирәкмәгән теләкләр, теге яңарак машина, яңарак кием, анда яки башка шүп фикерләр, ниятләр, теләкләр алар юкка чыга. Мөһим булган, кадерле булган безне рухи яктан да, тән ягындан да, дөнья ягындан да, ахират ягындан да бай итә торган максатлар, теләкләр барлыкка килә, яки алар күренә башлый, сизелә башлый кешене. Менә бер таныш мохтаҗларны күргәч,
Шулай. Әйе, улидерие, менә фәлән-фәлән кыйммәтле, анда ниндидер функциялар белән кыйммәтле джакузияларга кирәк. Шуны эзләп йөридер, һаман сайлап бетерә алмыйдыр, анда 150 мең, 200 меңгә якын. Әйе, эзләнә-эзләнә, иң соңында шушы мохтаҗларны күргәч, әйе, гомумән яшәргә, кунырга, торырга урыны да булмаган кешеләрне күргәч, нинди джакузи, нинди анда фәлән функциялар, кешеләргә ашарга ризыклары юк. Дип аңлап, бүгенге көндә Аллаһка шөкер ул акчаларны мохтаҗларга таратып, әйе, факирларга җиткезеп, кемгәдер киемен, кемгәдер анда җиһазын, кемгәдер ризыгын алып биреп, инде шатлык сөенеч тапты. Әй, Аллаһка шөкер, бүгенге көндә ул сөенеч кешегә бит рәхмәтне, ничек, изге эшне эшләгәч, аның рәхмәтен ишеткәч, хәтта рәхмәте ишетелмәсә дә, син аны беренче мәртәбә һәм соңгы мәртәбә белән гомереңдә күрәсең икән, әмма дә ләкин барыбер аңарга сөенеч китердең күңелеңә, һич шиксез аның сөенеше сиңа да киләчәк. Әле бүген генә бер дустым килде, хәзрәт ди, үзем дә бурычта. Шактый бурычларым бар. Инде бөтенләй бер нәрсәсез калырлык дәрәҗәдә. Машинада алырга тиешләр. Менә миннән шушы изге эшкә, мохтаҗларга ашатырга өлешне кертим әле дип, инде кылтыр-кылтыр шунда инде кесәсеннән инде соңгы акчаны чыгарды. Бирде менә хәзрәт мәди. Менә бүгенге көндә килде ул Аллаһка шөкер хәзрәт ди. Шишә алмаслык хәлдә булган бурычларым бүгенге көндә үзләре миңа чыгып, синди шушы бурычтан менә шушы юл буенча теге чыгу юлын уйламадыңмы? Әйдә менә шулай нидек. Ул бурычтан җиңел котыла торган юлны Аллаһ Таала үзе ачып да куйды. Башкаларга авырлыктан чыгара торган, аларга сөенеч китерә торган инде гамәлне эшләгәч, Пиямбербез дә әйтә бит инде. Аллаһу фиауни абди, мәдәме абду фиауни ахихи. Аллаһ Таала сезгә ярдәмен җибәреп торыр, башкаларга сез ярдәм иткән вакытта. Ярдәмеңне биргән вакытта, ярдәм кулын сузган вакытта, Аллаһ Таала сиңа да көтмәгән җирдән шушы ярдәм кулын сузыр, дип килә. Иншаллаһ шулай булсын. Аллаһ бисалам бисалам. Менә олы яшьтәгеләрне бик хөрмәт итеп сөйлисез, аларга сокланасыз. Аларның кайсы сыйфатлары бигрәк тә сокландыра сезне? Тәҗрибә. Тәҗрибә. Әйе, алар тормышны яшәгән. Аллаһ Таала һәр бер кешегә бит инде гомерендә дәресләр җибәрә. Саба. Әйе, шушы сынаулар аша, киртәләр аша, алар инде дөньяга карашлары үзгәрә аларның, аларның хикмәтләр белән тулы була. Кай вакыт олыгайган булса да, чәчләре агарган булса да, тәҗрибә дә булмый, хикмәте дә булмый, андыйлар да бар, әлбәттә. Әмма дә ләкин күп очракта олы кешеләрдә тәҗрибә бар. Тәҗрибә һәм дөньяга карашлары аларның җитди һәм инде менә аларның тәҗрибәләр белән яш энергия белән алар тиге берләштерсән, иң соңында һич шиксез инде Алла беса Аллаһтан рәхмәте белән инде эшләреңдә дә хәйерле нәтиҗәләргә Аллаһ Таала ирешергә насип әйләр дип уйлыйм. Менә ансы да бар. Чөнки күп олы кешеләренең киңәшләре алар кайбер кешеләр шушы киңәшләрне сынаулар узгач гына аңлый ала. Әйе, чыннан да шулай икән дип. Ә кайбер кешеләр шунда ишетеп, әйе, дөрес әйтәдер, тукта әле моның белән кулланыйм әле, шушы киңәшне колакка салыйм әле, шушы киңәшне игътибарга алыйм әле дип кулланса, ул сынаусыз шул ук дәрескә, шушы ук нәтиҗәгә ирешә ала һәм инде аның эшләре дә уңышлы була ала белсә. Димәк, һәр бер нәрсәдән гыйбрәт алырга, сабак ала белергә кирәк. Әйе, әлбәттә, абсолютно. Хәзрәт, үзегез әйттегез, мин әдәбият белән дә кызыксынам, дидегез, психология һәм башка өлкәләр белән. Бәлки бу сорауны мин инде тапшыру башында ук бирергә тиешмендер. Чыгышыгыз буенча сез кайдан, әти-әниләрегез, нинди һөнәр ияләре, алардан килгәндер бәлки сезгә менә шушы әдәбиятка кызыксыну, анда белмим, сәнгатькә, тарихка булган мөнәсәбәтегез?
нинең иң зур миңа карата тәсире шушы дуада булу. Кичкенәдән бирле мин йоко алдыннан кайвот һәрбер бала кайвот курк калыйдыр инде, я куркам дип инде әйтәдер. Мине әни инде әйдә дуа кылык. Я алхам һәм ишкул ху Аллаһ укыйдырык. Әлхәм һәм өч күл хуаллаһ укыйдырик. Әлбәттә, хаталы килеш укыйдырыйм. Әйе, «Мәлики йәумиддин» дигән урына «Малинки әтием» дип укыйдырыйм аны теге. Кичкенәдән шушы теге дуга белән йокыга китәдерим, дуга белән уянадырым. Шушы рухи яктан күбрәк әнинең өлеше эләккәндер. Әйе, әммә дә ләкин менә тәҗрибә яклардан дип әйтә, тәҗрибәле рухи ягы әйе, менә китаплар уку һәм инде әдәбиятка, шигырьләргә игътибарымны җәлеп иттерә торган минем инде рухи устазым булды. Ул күбрәк инде, чөнки яшьлек килеш мәдрәсәгә укырга Аллаһ Тәгалә насип итте шигырьга. Әйе, яшьлек килеш әле үзем дә сабый бала булганмындыр. Бүгенге көндә үзем шушы яшьтә баламны иден затып җибәрергә әзер түгелмен. Әйе, әти-әниемә зур рәхмәт дип әйтеп инде, бигрәк тә әнигә бик зур рәхмәт. Ул яктан мине бик теге тәрбияләгән һәм тәвәккәллек кылып, мине инде олуг юлга Казан шәһәренә затырга куркмаган. Әйе, мәктәпне бетергән килеш генә әле мәктәпне дә монда тәмамларга туры килде. Мәсәлән, мин 9 классны бетереп, монда Казан шәһәренә килдем. Туганнарда да яшәмәдем, общежитиедә яшәп, вечерни мәктәптә укып, мәдрәсәдә укып, шунда инде Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә хәйерле бәндәләрне очратты һәм инде шушы үз-үзеңнең рухи максатларыны эзләүдә һәм рухи үсешкә этәрә торган эзләнүгә этәргеч булган рухи остазлыма да бик зур рәхмәт Аллаһка шөкер. Димәк, сез Казаныбызга каян килдегез? Без үзебез тумыштан Буадан. Буадан. Әйе, безнең якта инде әйтәләр. Монда бабайлар әйттеләр инде теге. Чай индийский, Вода Казанский, Сахар Буинский дип буа шикәр заводы. Әйе, нәкъ шунда инде баштан инде Аллаһка шөкер анда да мәдрәсә бетердек. Монда Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсен бетереп, аннан соң Россия ислам университетын бетереп, бүгенге көндә дә Аллаһка шөкер дәвам итәбез, гыйлем алуны дәвам итергә тырышабыз инде. Әйе, үзебезнең фәнни эшләрне инде язабыз. Аллаһка шөкер. Әйе. Димәк, сез аспирантурада укыйсыз бүгенге көндә? Бүгенге көндә мин магистрскийны яклыйм. Әйе, һәм инде ул аннарысын тема буенча инде аспирантура өлкәсенә дә теге күчерергә дип ниятлибез инде. Әйе, Алла белсә. Иншалла шулай булсын. Тулырак ачыкларга дип әйтик ул теманы. Сез эштә әлбәттә хәзрәт, ә иде нинди сез? Анысын хатыннан сорарга кирәкдер инде. Әйе. Шулай гади кеше, әйе, Аллаһка шөкер, балалар белән дә эшли торган, бакчада да су сибә торган, әйе, тун кайып, бәрәңгене дә, әйе, күтәреп, ала бутаны йолкый торган дип әйттек мин дә. Шунда теге гади кеше, әйе, әлбәттә, теге күршеләр бүгенге көндә әле кичә генә күрше белән сөйләштек. Алар берсе дә белмәде минем хәзрәт икәнлеген. Алар урыслар, бөтенесе белән бергә таныш булып инде аралашабыз. Аларның бер уртак дуслары инде теге бик мактаган иде хәзрәт безнең бик шундый әйбәт, әйе, шундый әйбәт. Инде фотолар арасында мине күрә. Күрше күрелде, бу бит безнең күрше. Бу син ул хәзрәтме дип, бу гади генә эшчән кеше, бер строитель дип уйлаган идем дигән, һаман тигендән мондан эзләп нитеп инде казып җиреп, инде үзе кул белән инде кадаклар кадаклап, инде пристройлар ясап, үзе үз кулы белән ясагач, мин ул строитель дип уйлаган идем, хәзрәт икән, короле шалт катып, әйе сөйләшеп басып тордык. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез алейхиссәләтү вәссәләмнең хатыннан сорадылар бит инде.
пиямберебез нинди ул? Пиямберебез алейхиссалату вассалам турында, ниндирәк ул гаилә белән нинди мөнәсәбәттә? Гайша анабыз әйтте, ул тере Коръән, Коръәндә булган бөтен әйберне, бөтен насихәтләрне, бөтен киңәшләрне Аллаһ Тәаләнең әмерен үтәп, һәм шул вакытта кеше булып калган гади, чиста күңелле кеше булып калган Мөхәммәд алейхиссалату вассалам турында хәбәр җиткезә Гайшанабыз. Шуңа күрә инде без дә тырышабыз. Инде шин, ихласлы, чиста күңелле кеше булырга тырышабыз. Әмма ләкин тегәл нинди икәнлеген белер өчен хатыннан сорарга кирәктер инде. Ул инде бөтенесен сөйләп бирер. Димәк, аны инде хатыныгыз һәм Аллаһ Тәгалә генә белә, шулай бит? Әлбәттә. Бик зур рәхмәт сезгә, Солтан хәзрәт, бүген килгәнегез өчен, үзегезнең мәгълүматларыгыз белән безне дә таныштырганыгыз өчен, тамашачылар белән бүлешкәнегез өчен. Сезгә иминлек, бәрәкәт телибез, исән-сау булыгыз. Рәхмәт, киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Амин. Рәхмәт сезгә. Аллаһ Таала кабул итсен. Шушы тапшыруда сөйләгән сүзләребез инде кайбер кешеләргә инде шок булмасын инде. Әлбәттә, инде хәйрле бер үгет насихәттән булсын алабыз. Һич шиксез шок булмас, сабак гыйбрәт булыр, Аллаһ белсә. Амин, амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вәлекум ассалам. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә рәхмәт. Исән-сау булыгыз, белем истәүдән туктамыйк, бәхетле булыйк. Амин.